Этот успех стал для команды юбилейным 20-м и рекордным в истории российского спорта. Аплодисменты Аскатахтың. 20-нче тапкыр Россия чемпионы булдылар һәм аларны 20-нче тапкыр Кремльдә котлыйлар. Тәбрикләү сүзләрен Рөстәм Миңнеханов җиткерә. Динамо Ак Барсының уңышлары республикада чирәмдәге хоккей спортын үстерүгә һәм яшь буынны тәрбияләүгә зур йогынты ясый ди ул. Хәзерге вакытта Татарстанның Олимпия резервы мәктәбендә 882 бала шөгыльләнә. Динамо уенчыларының да күбесе күнекмәләрен шушы уку йортында ныгыткан. Командный дух, высочайшее мастерство, стремление добиться максимального результата принесли вам очередную победу. Также наша команда впервые в истории отечественного хоккея на траве оформила золотой требл, завоевав в текущем году титулы обладателей Кубка России, Суперкубка России и чемпионов страны. Это огромный успех для всего татарстанского, но и российского спорта. Россия чемпионатында Динамо Ак Барс Азов шәһәреннән Тана командасын 5-1 исәбе белән җиңә. Капкачы Марат Гафаров өчен бу инде 18-нче алтын медаль. Һәр уен алдагысыннан күпкә авыррак була, ләкин без сынатмаска тырышабыз ди ул. 20-нче алтын медальләр бик авыр, бик читен бирелде безгә бу елда. Без беренче орта сезоннан 9 очкога артта идек. Но җыелдык, характерны күрсәттек и алтын медальләрне алдык, Аллага шөкер. Для нас сезон выдался очень непростым. Безнең өчен бу сезон бик катлаулы булды, ләкин үз көчебезне туплый алдык һәм соңгы турда 3 очкога өстен чыгып җиңүгә ирештек. Моннан тыш Динамо спортчылары бөтен Россия спартакиадасында җиңү яулый, ә команданың 10 уенчысы Россия җыелмасы составында да чыгыш ясый. Халыкара милләтләр кубогын яулауда зур өлеш кертәләр. Бу югары дәрәҗәдәге уңышлар бөтен коллективның, спортчыларның да, җитәкчелекнең дә зур тырышлыгы дип ассызыклады Рөстәм Миңнеханов. Аерым рәхмәтен ул Динамо спорт җәмгыяте рәисе Әзгат Сафаровка җиткерде һәм команданың барлык вәкилләренә дәүләт бүләкләре, рәхмәт хатлары һәм акчалата сертификат тапшырды. Без логики патриота. Ярышларга әзерләнгәндә миңгел ватанпәрвәрлек хисе белән сугарылам. Илебезнең үткәне, бүгенгесе һәм киләчәге хакында фикерләмичә, 20 ел буе алдыңлар сафында тора алмас идек. Спортчылар исә Рөстәм Миңнехановка кәшәкә бүләк итте. Президент ул әле миңа кирәк булачак ди. Динамо Ак Барс командасы Казан спорт клублары арасында 20-нче тапкыр ил чемпионы исеменә лаек булган бердән-бер коллектив. Аның уенчылары алда тагын да зуррак җиңүләр буласына ышана. Рүзәл Шарипов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.